Сәлемсіз, мен 84-ші лицей интернатының 9-ші А сынып оқушысы Шайхудинова Иделия. Мен бүгін өзімнің классташ достымнан Алия Валиевадан интервью аламын. Исәнім Алия. Сәлемсіз. Менә сен енді бір ел бойы Гүміш Нұғыруның YouTube каналына өзіңнің интервьюларını шығарасың. Һәм шундай сұрау, сені бұл ішке нәрсе илһамландырды һәм ничек мұны эшли башладың? Нәрсе илһамландырды деп айта алмаймын. 8-ші класста оқып қалғанда жаңа класс руководителімде мақала жазуға қошқанды. Шулай мен жазып кеттім да, һәм жай күні машинада барғанда шундай ой келді миңа. Нәрсе була, өзімнің интервьюны түсіріп қарасам, шығыр мекен деп, һәм шулай түсіре башладым енді. Сиңа бу эшкә нәрсә ярдәм итте? Нәрсе ярдәм итте? Ничек башлап җибәрдең? Кемнән сорадың? Беренче иттереп? Уйыма килде дә, сораулар да әзер түгел иде әле. Безнең интернатта тәрбияче булып эшләп киткән Илюза апага яздым да, Илюза Миновага. Ул да бик тиз генә җавап бирде, риза дип. Һәм кайттым да шул көнне сорауларны яздым да, озак та вакыт үтмәде, ул интервью чыкты. Сиңа бу иң беренче эшең ошадымы? Ничек узды? Иң беренчесе ошамады. Нишләп? Ничек беренчесендә кошуым булды минем. Курку. Беренче тапкыр андай форматта эшләгән булды. Шуңа күрә нык кошадым. Нык кошадың, бу кошуың нәрсәгә җиңде? Син төшерә башладың һәм син бетте кошуың, Юк, беренче, икенче интервьюларда кошау булды. Яңадан инде төшерә, өйрәнәсең, үзеңне иркенрәк тота башлыйсың. Илюза апа да миңа ярдәм итте инде, ул да өйрәтте. Соңгы интервьюларыңа синең бу кошауың, куркуың булмады инде. Әзрәк кенә калды ул. Әзрәк кенә булырга тиештер инде. Менә син интервьюларны күп эшләгән аласың бит инде. Һәм бу сорауларны әзерләгәч, интервью сорауларны әзерләгәч, син аларны кешеләргә бирәсеңме? Алар әзер булалармы бу сорауларга? Яки килгәчтән генә син уже төшерә башлагачтыңмы, беләләрме? Миңа калса сорау инде күренә барыбер. Караучыга да һәм бик яхшы да килеп чыкмыйдыр. Шуңа мин алдан сорауларны әйтмим. Ничек барар? Менә беркайчан да белмисең сиңа ничек җавап бирәчәкләрен, һәм шуңа игътибар белән тыңлап, икенче сорауны алып торырга кирәк барыбер. Синең видео планы нинди сораулар булырга тиеш? Примерно гына бар инде. Инде әлбәттә нинди сораулар бирергә тиеш, анысы бар. Менә синең булды, җитте, бүтән эшләмәйм бу интервьюларны, төшермәм бүтән видео дигән хисләрең, уйларың булдымы? Булды, яңа елдан соң булды. Мин узак кына вакыт интервьюлар эшләп торды. Һәм яңадан әни дә әйтте, бу эшләгән эшеңне калдырасың инде дип, яңа хәтле эшләгән. Һәм үзем дә уйладым инде, әйтәм, тәкә эшләмәдем инде, азагына хәтле эшләп торам дидем дә. Үзем дә салынган инде интервьюларны уже аралашуны, шуңа кире төшә башладым. Менә шул синең ялың дип әйтгәндә, интервьюдан ялыңдан соң сиңа кыенрак булдымы яки әллә шулай ук эшләп киттеңме? Шулай эшләп киттем. Кушуларың шуннан соң булмады. Әз генә инде, шул әз генә. Әни турында әйтеп киттең, интервью төшерә башлаганда, мәкаләләр яза башлаганда, әниеңә нәрсә диделәр. Алар сине берничә Төшер дип әйттеләр. Әйе. Төшер, интервью төшер дип беркайчан да әйтүләре булмады, ләкин мәкаләләр яза башлаганда бик шатландылар инде. Интервью төшерә башлагачтан да бик шат булдылар алар. Беркайчан да төшермә димәделәр. Беренче чакта сиңа именно журналистикага юнәлтү булмады? Юк. Мин беркайчан да журналист булып булмаган. Шул 8-нче класста гына мин мәкаләләр яза башлагачтым гына. Аңлашылды. Менә син үзеңнең эшләрең белән канәгатьме? Шул интервьюларың белән канәгать калдыңмы? Интервьюлар белән канәгать калмадым. Чөнки барын теләгәч матур килеп чыксын, шунда дөрес ут булырга тиеш инде, профессиональный камера булырга тиеш. Мин булай телефонның камерасына гына төшердем дә, әле аны үзем дә монтировать итәргә кирәк, баштанысы да килеп чыкмый иде минем.
кирип чыга баштады нормально. Канагат деп айта алам. Ең қиын нәрсе ке болды? Нәрсе деп айтайын. Ушул опять-таки келип чыгып экен, кабышармын экен. Ушул эң биринчилеринде кабышабы дейинде. Яңадан монтировать этүү. Ала аны телеграм оша жиберге керек, узап кетет телеграмнан. Качество сейвет болсын деп. Биринчисинде вообще качество сейвет болмады. Анда мен жолап барып әлі. Чыгармайм деп. Менің даже түшірілген интервьюларымда мына біз про гимназияға барғанда театр көрға, анда мен тоже түшірген едім. Мен аны шығармадым, өзіме вообще шолмады. Түшіруге біте ойламайсың шыл кішілерді? Жоқ енді, түшірілген еді, ол әзір еді, мен аны ішлеген едім, ләкін мен шолмады, айтам жоқ. Бітек болмайым. Сенен бұл ішіне башлап кеткенде, бәлки сен қорғаушы болғанда бір кумир деп айтылғанда болған еді. Кумир бар еді Гүлназ Сафарова. Сен аңа қорғап енді? Мен аның жұмысы шу, ол журналист болып та іші, сахнада да іші, ол бар шеттіріп, өзімді шылай тіледі іші. Шын мен, өзі тұтып. Анда сен интервьюлар түшіргенде бек көп уақыт кете бетінде, сенен Огейлы да, сен бұл ішін деп айтылғанда зиян етмеді ме оқуда? Зиян солғанда кетмеймін, çünkü мен дәрістен тыш уақытта ішледім аны. Сұраулар язуында түшірулерінде. Жоқтар деп ойлаймын. Сон оқытушылардан сұрау керек. Шындай сұрау, кімнен сен интервьюна оларға қияланасың? Илсия Баткетдинова һәм Гүлназ Сафарова. Алар шулай сен кумирларың. Нишләп алар? Өзімді артист болуға тілегештен соң шуңа Илсия Баткетдинова һәм менә шул артист белән журналистикада торгач инде артистлардан мен Илсия Баткетдинова, шундый җырчылар һәм журналистикада Гүлназ Сафарова булгач, шулар белән аралашасым килә. Шуларга нинди сораулар бирелде? Ничек кирип киттеләр, нинди авырлыклар булды башлаганда, менә шулай ук ташлайм все булды диделәр микән берәр кайчан. Синең камерасыз алардан сөйләшәсең киләме? Килә. Мен аларга яздым да. Күрсәттеләр. Укытылар җавап бирмәделәр. Хәзер син 9нчы сыйныфны бетерәсең һәм әгәр дә син бүтән өлкәгә укырга керсәң, интервьюлар алуын, мәкаләләр язуын син дәвам итәчәксеңме? Әлегә бу сорауларга җавап бирә алмыйм, чөнки белмим, унга каламмы, 9дан китәмме. Шуңа бүтән өлкәгә китсәм дә, анда инде авырлыклар буласын да белмим, вакытым җитәчәкме, ләкин хобби кебек калдырыр идем үземдә. Сән кинога язырга, языргамы яки төшерергәме? Төшерергә кеше белән аралашу миңа күрә ошый. Әле хәзер блиц опрос ясап карыйк, сиңа кыскача гына минем сорауларга җавап бирәк. Birinci soru, jurnalistika әллә театр эше? Театр эше. Берсе менә соруям. Алексей сиңа Якын. Карьера яки гаилә? Гаилә. Синең иң начар гадәтең? Ялкаулы. Блеки чакта кем булырга теләгән? Укытучы. Хәзер юк. Юк. Синең тормышыңда иң зур кыенлык нәрсә булды? Именно тормышыңда. Әтием. Нәрсә турында хәзерге вакытта хыялланасың? Огымны биреп чыгам. Акчасы. Яхшы билгеләргә һәм үзем теләгән укучыларга керә. Һәм озакта синнән шуны сөйләшә киләм. Үзең кебек яшь журналистларга нинди сүзләр әйтергә, ничек аларга нинди киңәш бирергә? Курыкмаска, башларга курыкмаска. Башлап җибәрсәң үзе китә.